тыңлап турба туткан музыкант отлы эскалатордан флейта белән тромбонда уйнаучылар төшә. Икенче яктан чыгып аларга барабанчы да кушылды. Хәрби оркестр легендар Катюшины башкара. Саклаучылар көне уңайыннан бу хәрби оркестрдан казанлыларга музыкаль бүләк, уен кораллары тавышына шунда ук халык җыелды. Беренчеләре кушылып җырлый, икенчеләре видеога төшерә. Иске катлардан карап торучылар да бар. Бәйрәм бүләге булды бу безнең өчен. Төрле көйләр, музыкалар яңгырады. Без буңа бик шатбыз. Бөтен кеше бик шатланды инде. Кителмәгән хәл булды бу безнең өчен. Бик матур булды. Прямо күңелләргә шундый рәхәт булып китте. Бәйрәм хисләре туды. Репертуарга монда аерым игътибар, музыкаларында көч-куәт тә, ватанпәрвәрлек хисләре дә чагыла. Вопль березы, стояла песня шофера, марш артиллеристов белән беррәттән татар көйләре дә яңгырый. Бу репертуар безнең халык арасында бик танылган, моны бар кеше дә белә. Белмәгән кеше юктыр. Без бит Татарстанда яшибез. Репертуарда татарча әсәрләр булу ул бик яхшы. Чөнки безнең өлкән яшьтәге татар кешеләр дә бар. Шулай ук без яшьләрендә генә бит инде барыбер татарча өйрәтеп үстерергә тиешбез. Татарча бию көйләр уйнагач, үзебезнең дә биисе килеп китте. Шундай матур итеп уйнадылар, матур итеп биедләр. Молодцы егетләр. Бәйрәмгә хәзерләнгәннәр. Всегда в виде отдачи при наших выступлениях, при наших концертных выступлениях. Кешеләрнең шатлануын күреп тагын да дәртләнеп китәбез. Хәрби җырларны ишетеп, яшь чакларын исенә төшерүчеләр дә бар. Кемдер армиядә хезмәт иткән, кемдер әле барачак кына. Бу җырлар ватанпәрвәрлек, илебез өчен горурлык хисләрен уята. 23 февральгә үзенчәлекле концерт оештыру Росгвардия оркестрының күптәнге традициясе. Тамашаны легендар «Прощание славянки» маршы белән тәмамладылар. Ульяса Бирова, Ленар Кужахметов, Яңа Асыр каналы.